Һәрбер хатын-кызның бардыр инде шундый хыялы. Гайбер дигән гаилә кору, сине яраткан, син таянарлык, син ышанырлык кеше булуы. Шуңа күрә күптәннән, әлбәттә күптәннән. Аның менә балаларны үстерүе хәзер. Шундый җибәр хатын белән яшәве бу инде безгә ача шундый ягын гарип кешеләрнең. Безнең дә хакыбыз бар, мөмкинлекләребез бар, гаилә төзеп, шундый матур гына кешеләргә үрнәк булып яшәргә. Әлегә юкышыннан да изеп хыял итеп, һәм шунга шулай Аллага шөкер. Калган хыяллар, планнар, аларны Аллаһ Тәгалә насыйп итсә кабул кылыр. Кахватулланы тотканда мин инде теләк теләдем. Мен әйтәм, үзем дә кем белән дә аралашырга омтылмадым. Шуннан соң мен әйтәм, үзе яныма килә торган, килеп бер кеше сүз эндәшсә, генә аралашачакмын дигән шундый үземә сүз бирдем. Һәм Ришаттан шундый кеше булып чыкты. У меня сразу пошло какое-то чувство к ней, привязался сразу, подошел сразу, но ничего не испугался, подошел, познакомился, и так пошло-поехало, и мы с ней начали встречаться. Да, родителям сказал, да, практически сразу сказал. Ничего, хорошо, приняли, отреагировали хорошо. Она матурым, ялтыным, мәхәббәтим, вот так. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.